көн, яңадан бер кат. Менә 10 ел элек бу җирлектә бер нәрсә юк иде. 10 ел элек менә Тимур дигән егетебез, татарча начаррак та инде ул, кайбер кешеләребез кебек. Шушы эшне башлап җибәрдек һәм менә монда күрдегез, нинди эшләр эшләнгән. Шуңа күрә сез бит инде дөньяда төшеп калган җегетләр түгел, һәммәгез дә инде хуҗалык алып барасыз, кемнеке зуррак, кемнеке кечерәк. Әлбәттә, без сезнең белән гел фикерләшәбез, горурланабыз, үрнәк итеп күрсәтәбез һәм безгә шушындый очрашу формасы бик кирәк дип саныйбыз. Безгә ниндер яңа юнәлешләр карарга кирәк, ничектер безгә көчәергә кирәк. Әгәр дә без көчәйсәк, безнең мөмкинлекләребез зуррак була. Мөмкинлек булгач, үзебезнең гореф-гадәтләрне, телне, динне ярдәм итәргә мөмкинлек була. Шуңа күрә ул мәсьәлә сезнең һәммәгез үзегезне үзегез теге тормышны алырлык булдырасыз, но әгәр дә мөмкинлек, яңа мөмкинлекләрне куллансак, ниндидер яңа урыннар табып, ниндидер бизнесны көчәйтсәк, мөмкинлекләр зураячак. Шуңа күрә менә без сезне чакырдык. Мондый безнең зона берәү генә түгел, безнең Иннополис бар. Сезнең күбегез балаларыгыз, танышларыгыз бар, әйтик, менә хәзер бит тормыш үзгәрә, цифрага, бүтән искусственный интеллект дигән нигә бара. Шуңа күрә безгә ул яшьләрне дә тартырга кирәк. Ул бит алар кайдыр Казанда гына булырга тиеш түгел, алар мөмкин яшәргә кайда бүген алар яшиләр, ә элемтә белән Эш белән бергә бу эшләрне эшләргә без мөмкин. Менә аннан соң нәрсә Кытай? Кытай миллиард ярым почти халык. Кытайда әгәр дә без сатырга продукциябезне сатырга өйрәнсәк, аның чиге юк. Анда күпме дә сатырга була. Аннары соң хәзер нәрсә бар? Электронный торговля бар. Безгә ул яңа юнәлешләрне өйрәнергә кирәк. Ничек итеп шушы электронный торговля белән безгә киңәйтергә? Элек бит ул андый форма юк иде. Менә ул формаларны безгә өйрәнергә кирәк, бәлки ниндидер семинарлар, ниләр, менә Асил, әйтергә кирәк. Әгәр дә без урында торсак, без артта кала торганбыз. Без артта калырга тиеш түгел, без алда барырга тиеш. Шуңа күрә мин менә шушы җыенда булдым, анда яхшы мөмкинлекләр бар. Андый мөмкинлекләр күп булырга мөмкин. Әйтик, Кытайдан да зур рынок юк. Кытай иң зур рынок. Һәм менә бу интернет торговля. Бу әйберләрне карарга кирәк. Аннан соң менә мин әле күптән түгел Эмиратта булдым. Мин недавно был в Эмиратах, министром экономики встречался. Менә без сөйлибез хәләл, хәләл продукция. Вообще алар бу мәсьәләне икенче төрле. Они ставят задачу совершенно по-другому. Хәләльный образ жизни. Это еда, это туризм, это здравоохранение, это много другое. Без ул формаларны өйрәнәчәкбез. Һәм менә Казан саммитта без аны бер бер аерым мәсьәлә итеп караячакбыз. Ул бит безгә яңадан мөмкинлек. Яңа яңа бизнеслар тудырырга, яңа әйтик, менә безнең Кырымдагы иптәшебез туризм турында сөйләде. Әгәр дә без шушы стандартларга туры килсәк, Без күпме мөселман кешесен Россиягә китерә алабыз, үзебезнең ниләрне күрсәтә алабыз, әйтик, шул ук медицина, шул ук ашау, эчү, шул ук туризм һәм башкасы һәм башкасы. Ул мөмкинлекләрне безгә кулланырга кирәк. Шуңа күрә безгә теге бер күрешеп сөйләшүдән башка шушы юнәлештә ниндидер группалар оештырып, менә Электронный торговля буенча, монсы буенча, бүтәне буенча ничек. Аннан соң менә безнең Мәскәүдәге дустыбыз бер ун ел элек ниндидер бер бизнес эшләргә йөргән иде. Ну, әле ул чакта әзер булмады. Менә бүген монда килгәч, аның фикере үзгәрде. Монда эшләргә була икән. Шуңа күрә, әгәр дә сезнең таныш белгечләрегез бар икән, кем булса да, Татарстанда менә безнең мондый мөмкинлекләр бар. Безнең Чаллыда бит күп, менә КИК-мастер. Бүген анда 600 мең квадратный метр индустриальный площадка. Яңадан 500 квадратный метр өстәлә. 500 мең. Андый Европада юк. Химград безнең бар. Һәр, һәрбер муниципалитетта без индустриальный площадкалар эшлибез. Шуңа күрә, әгәр дә Татарстан мөмкинлеген куллана алсагыз, ничектер безнең арада элемтә теге ул бит нәрсә, теге Татарстанда чыккан полиэтилен белән каучукны сатучы болай да бар. КАМАЗ машинасы. Бүтән ниләрне күтәрергә кирәк, бүтән мөмкинлекләрне ачарга кирәк. Ансы да кирәктер, мин ул мәсьәләгә каршы түгел. Но анда барыбер ул мәсьәлә оешкан. Шуңа күрә, беренчедән, безгә теге надо обеспечить хорошую финансово-экономическую базу. Әгәр дә мы будем самодостаточными, мы будем сильны. Но и хәзер менә глобализация, есть проблема глобализации. Карагыз, күпме телләр югала, да? Менә үзебез үк, менә монда сөйләшүдә, әгәр дә без татар телен кулланмасак, кемгә кирәк ул? Менә без. Әгәр дә без өйдә үзебез татарча сөйләшмәсәк, кемгә кирәк ул? Әгәр ул бик авыр мәсьәлә. Безнең 20, ә безнең 30 процент татар гына Татарстанда тора, калганнары читтә. Алар бер эшкә кирәк түгел. Менә сезнең кебек кешеләр, әгәр дә ул мәсьәләне, милләтне, динне саклыйбыз димәсә, ул әйбер югалып бетәчәк. Нигә Кытайда бу җегет үз телен саклады, ә без үзебез монда Татарстанда үзебезнең телебезне саклый алмыйбыз? Нигә менә ул Кытайда саклады? Шуңа күрә киләчәктә менә нинди тәкъдим бар? Әкренләп, сукалапмы, ялгышмы, но бары татарча чыгышның яртысы бер татарча булырга тиеш. Беренче яту юк аның. Ну, ялгыш әйттеңдер, дөрес әйтмәдең. Юк, беренчесендә ун мәртәбә ялгыш әйтерсең. Унберенчесендә, унберенче тапкыр әйтүең дөрес булыр. Ул сезгә генә түгел, миңа да, барыбызга да карала. Менә безнең монда начальниклар утыра. Алар менә сөйләтеп бара. Әкренләп өйрәнерләр. Әгәр дә без менә Татарстанда гына түгел, аннан соң кайда без телне өйрәтә алабыз? Беренче йортта инде интернетның мөмкинлекләрен кулланырга, ну, мәчетләрдә. Мәчетләрдә тел өйрәтү буенча ниндидер мөмкинлекләр тудырырга кирәк. Әгәр дә без ул эш белән шөгыльләнмәсәк, безнең тарафтан менә бу китапларны булдыру, аннан соң аның методикасын эшләргә кирәк, уңай итеп. Ул бүгенге көндә авыр итеп, без аны шул хәтле авыр итеп ясалган ул, аны өйрәнә башласаң, бик авыр. Шуңа күрә ул уңай, ул кызык булырга тиеш, ул кирәк булырга тиеш. Без аны менә шуңа күрә бу мәсьәләне сезгә тоже әйтми хәл юк. Күп сүзләр бар, ул тел кирәкме, кирәкме, ничек кирәк булган соң? Әгәр дә син татарча беләсең икән, син казакъ белән, үзбәк белән, кыргыз белән, төрек кешесе белән менә барысы белән син, уйгур белән сөйләшә аласың. Менә мин булдым нидә, Кытайда. Была такая ситуация, когда несколько губернаторов китайских и мы несколько руководителей субъектов. А переводчиков у нас не было. Но они тоже по-английски, наверное, не очень были. И мы тоже такие же. Ну, я-то мог спросить там, как зовут, откуда. И... А там был Синьцзянь уйгурский этот губернатор. Мы с ним встречались. Мы с ним спокойно общаемся, он на уйгурском, я на татарском. Все на нас смотрят, как мы это разговариваем. Разве это плохо? Если ты татарский знаешь, ты за 3 месяца можешь турецкий язык выучить. Любой язык. Разве это плохо? Ул син бит белмисең, вот, мне это не надо. Беркайчан алай дип әйтергә. Никогда так не говори, что это не надо. Может быть, вот тебе это или твой бизнес спасет, или твою жизнь спасет. Белмисең бит әле кая нәрсә буласын. Шуңа күрә бу мәсьәләләрне карарга кирәк. А в целом, я считаю, что вот такая форма работы очень важна. Нам надо совершенствовать не только общественную работу, которую ведут наши общины, нам надо консолидировать мощь и потенциал вот предпринимательства. Татар кешесе ул гел һөнәрле кеше булган. Ул ниндидер үзгәреш, ниндидер табыш, ниндидер яңалык эшләргә тырышкан. Шуңа күрә без бүгенге көн таләбенә туры килергә тиеш. Мы должны соответствовать вызовам сегодняшнего времени. Без артта калырга тиеш түгел. Шуңа күрә безгә бергә булырга кирәк, бер-беребезне өйрәтергә кирәк. Ябылырга ярамый. Әгәр дә ябылсак, без югалабыз. Безгә бөтен җиргә керергә кирәк. Нинди мөмкинлек бар? Монакода бар икән. Есть Монако возможность, идем в Монако. Китай — это Китай. Огромный рынок Индонезии, почти 300 миллионов. Мусульманские страны, арабские страны. Вот я не зря сказал, халяльный образ жизни — это еще и консолидация с исламским миром, и привлечение сюда. Потому что я по поручению президента Путина являюсь руководителем стратегической группы России «Исламский мир». Для России очень важно, чтобы были тесные контакты с исламским миром. И это очень хорошо поддерживается. И мы должны все это наложить на наши возможности, на ваши возможности. Поэтому я думаю, что мои коллеги подготовят соответствующий протокол. Те, кто не выступил, тоже ваше предложение дайте, но то, что вот выступил наш коллега из Китая, значит, то, что я сказал по электронной торговле, может быть, вот, опять вы какой-то семинар организуете, пригласить, кому это интересно. И надо максимально обмен информацией. Обмен информацией, продвигать друг друга, находить рынки. Ведь сегодня не только произвести продукт, сегодня продать надо. Сегодня продать — это целое. И продать надо так хорошо, чтобы раз алсын. Мы же не это, бушка эшләүчеләр түгел. Поэтому я хочу еще раз всех поблагодарить. Һәммәгезгә дә сезнең менә позициягез, сезнең хезмәтегез өчен, сезнең безнең милләт өчен куйган көчегез. Менә бит сезне бер кеше дә көчләп китермәгән, әлбәттә, менә съездда җыялар иде, райкомга барып диде. Сез бит монда үзегез киләсез, безнең белән аралашасыз. Безнең милләт турында кайгыртасыз, дин турында кайгыртасыз. Ярдәм итәсез көчегездән килгәнчә. Ул бик зур зур хезмәт. Ходай Тәгалә бу яхшылыкларны күреп һәм без дә тоябыз сезнең зур хезмәтегезне. Сезгә барыгызга да зур рәхмәт һәм уңышлар.